Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Гөлүс Хәбиб Рахманов, сезне кабат экраннар каршында күрергә бик тә шатмын. Бүгенге тапшыруда йолдызнамәләр турында сөйләшербез. Һәм әлбәттә, атнаның иң яхшы клипларын карарбыз. Димәк, топ клип хит парадына старт бирәбез. Бүгенге премьераны каршы алабыз. Экраннарда Рамиля һәм Рамил Хайретдиновлар. Yüreğimde siyikli gaziz yarım. Kanlar bilen yüreğime simit gelip küresin. Seyu dolu canlarımı köklerge ışırasın. Kadirlim, kadirlim, in kadirli göz nurum. Yüreğimin türlerinde singire gaziz yarım. Kadirlim, kadirlim, in kadirli göz nurum. Yüreğimin türlerinde singire gaziz yarım. Maturgilden sikimlere güzelsin gaziz yarım. Nazga tulgan senin köngel yüzlerinde yaktı nur. Küs karaşın kamaştıra ışkın şaşıp tıravu. Kadirlim, kadirlim, in kadirli göz nurum. Yüreğimin türlerinde singire gaziz yarım. Kadirlim, kadirlim, in kadirli göz nurum. Yüreğimin türlerinde singire gaziz yarım. Barbalımның тылсым кіші жаның атылған екен. Сүйік есі шишмә кебек ургалып толып тұрсын. Көңілдегі күлбәләклер талпынып ұшып тұрсын. Қадірлім, қадірлім, ең қадірлі көз нұрым. Yüreğimin türlerinde singire gaziz yarım. Қадірлім, қадірлім, ең қадірлі көз нұрым. Yüreğimin türlerinde singire gaziz yarım. Yüreğimin türlerinde singire gaziz yarım. Yüreğimin türlerinde singire gaziz yarım. Җырчы Зарина Хасаншинага астрология темасы кызык икән. Тик йолдызнамәләргә тулаем ышанмый ул. Җырчы Кушкар йолдызлыгы астында туган. Ә кушкарлар алар кире, үз сүзле, ләкин максатчан һәм эчкерсез кешеләр. Заринәгә кыскача характеристика бирдек. Хәзер клибын тулы версияда карыйбыз. Yazlar yamga türüne, urma güller bürüde. Yazlar yamga türüne, mehabetin urma gülüde. Yüreğime vurula, ay, yüreğime vurula, ay, yüreğime vurula.
şili sındıra kurmasın. Urma güller urlasın, şili sındıra kurmasın. Urma gülday buli gali, kuzlar günler dinmesin. Ay, kuzlar günler dinmesin. Ay, kuzlar günler dinmesin. Kuzlar günler Urilib uzganiga birga, urma gul olmay jiliga. Urilib uzganiga birga, urma gul olmay jiliga. Urma gullarday urilib yashar biz ali birga. Ay, yashar biz ali birga. Ay, yashar biz ali birga. Алина кәҗәмегез, Вероника кыз, Альбина Арыслан. Мин әле генә ямьле төркеме кызларының нинди йолдызлык астында туганнар икән әйтеп чыктым. Алар йолдызнамәләргә бик ышанырга киңәш итми. Чөнки көннең ничек үтәчәге, нинди кәефтә үтәчәге бары тик үзеңнән генә тора ди кызлар. Алар белән кемнәр килешә? Күтәрелә томан, бишек жарасыман. Аңламың таңнар атқанында. Таңлым таңынан жарам, туған яқының мұңа. Шаңлап шишмәләре ағанда. Таңлым таңынан жарам, туған яқының мұңа.
Топ клип хит парады катнашучылары өчен иң зур бүләк ул сезнең тавышлар әлбәттә. Аларны tmtv.tatar сайтында калдырып була. Салават Минниханов белән Гүзәлем фанатларының тавышларын бик көтә. Кояштай көләм, син елмайганда, күңелем елмая. Син моңайганда, җаным моңая. Җылы сүзләр, әнкәй сүзләре, иң нурлы күзләр, әнкәй күзләре, иң йомшак куллар, әни синеке, иң туры йөрәк, әниемнеке. Бу йылдызлык астында туганнар бик эмоциональ. Аларны алдап булмый диярлек. Ләкин бик тиз үпкәләтергә була. Үзләре башкаларның кайфларын бик тиз күтәрә ала. Алия Мубаракованың нинди йылдызлык астында туганын аңладыгызмы? Сәлам матурым.
Biz senin bilen indi köpten tanır. Hem men seni alıp barasım kile. Миңа булган бик якын җиргә. Анда шундый рәхәт. Минем күңелләрем тула. Анда мин всегда позитив, та энергия җыям. Һәм мин сине таныштырасым килә үземнең якын булган дусларым белән. Киттекме? Киттек. Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән Дуслар бергә шарылыйк әле шарыларым шын йөрәктән Менә шушы урын инде ул. Сизәсеңме? Нинди һава монда. Менә булары минем дусларым. Менә монсы Ракель, Фердинанд, Митхун. Әйтегезче, кемнәр тапкан, кемнәр уйлап чыгарган Моңлы итеп шаралар шаралау шигырене кигә салган Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән Дуслар бергә шарылыйк әле шарыларым шын йөрәктән Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән Дуслар бергә шарылыйк әле шарыларым шын йөрәктән Күңелләрең бер тулса да, шатлыкларың күп булса да, җырлагысыз әй дусларым, булганда җыр дөньяда. Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән, дуслар бергә шарылыйк әле җырларым шын йөрәктән. Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән, дуслар бергә шарылыйк әле җырларым шын йөрәктән. Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән, дуслар бергә шарылыйк әле җырларым шын Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән, дуслар бергә шарылыйк әле җырларым шын йөрәктән. Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән, дуслар бергә шарылыйк әле җырларым шын йөрәктән. Әйдә бергә, әйдә бергә җырлыйбыз. Әйдә бергә бинибез, җырларым шын йөрәктән. Ә менә җырчы Рамил Закиров йолдызнамәләр күбрәк хатын-кызлар өчен дигән фикердә. Үзе укчы, ләкин йолдызнамә буенча тасвирласаң, кушкар яисә кәҗәмәгез булып чыга. Менә шундый дилеммада җырчы. Инде Рамил Закировның клибына да күчик. Сез биргән тавышлар белән ул бүген лайыклы урынын алды. Ну, бу Рамил, гел сынга кала инде ул. Гомер буе шулай булды ич инде ул. Кайдасың инде ул? Егетләр, әйдәгез безнекен җырлыйк әле. Ой, Гомерләр үтә, ай-ай, бәшә, тәк-тәк-тәк-тәк, шулай
Yolqınlı мәхәббәт хисләре Шатлыклы иртәләр кичләре Яшьлекнең тылсымлы язылары Йокысыз аттырган таңнары Жырлы гаилә Илмира Гыйльфанова һәм Рафил Җалалиев йолдызнамәләргә бик хәйләкәр карый. Мәсәлән, йолдызнамәдә яхшыга юрау булса, ышаналар, начар икән, ышанмыйлар. Нәрсә дип әйтик? Дөрес, һәр вакыт позитив рухта яшәргә кирәк. Ашуланма, кай вакытта аңламасам, синең белән бер казанда кайнамасам, каршы әйтеп, хәтереңне калдырганда, юк сүзе белән йөрәгеңне яндырганда. Ашуланма, юкка телмә бәгыремне. Ашуланма, югалтма сине кадереңне. Ашуланма, сабыр булсак узар барда. Ашуланып яра салмага азиз жаныга. Ашуланма, арысаң да миннән бер көн, минем кебек аңлый алмас сине бер көн. Ярларымнан читкә таша кайчак агым, минем дә бит
Ашуланыма Sabır bulsa uzar barda Ашуланы Яра салмаға Сіз жаныға Ашуланыма Кешірек біз ялғышыларыны Ялғышыларысыз Yazık bulma yazmışlarını Bu dünyanın Konakları sinde minde Aşu aşan Üzgelen bizgenige Aşulanıma Aşulanıma Yok katilme berimini Aşulanıma Yok adıma seni kaderini Aşulanıma Sabır bulsa uzar barda Aşulanıma Yara salmağa aziz canıma Aşulanır Yara salmağa aziz canıma Әмінә жыршы Рафис Калимуллин йылдызларға ышанмый. Аларга карарга вакыты юк икән. Аска да өскә дә карый торган кеше түгел. Бик әз генә вакытка артка карыйм. Чөнки тормыш девизым һәр вакыт алга ди ул. Үзен дөньяда иң бәхетле итеп тойган кешенең клибын куеп җибәрәбез. Хыялымда көтәм сине хыялымда Күптән инде булмасаң да яннарымда Кабат яшәү көче табып Упкыннардан читкә чабып Тормыштан тәм сөю табып Кабат туам Бер гомергә İki yazmış sıyar ele Kara günler uzar ele Uzar ele Ak balıkları olup gider Özü bilen Min sinsizde Sıyısızda Yaşay bilen Ak balıklar olup gider Yaşay belem Yaşın nerede Yaşnap yaşar Kışta barman Kıyalardan Bәхет жырын Min жырылармын Сағыш сарған Көйіп янған Үткенлерге Ныққа қоям Язбар бирер Назбар белем Қабат туам
tizlep Uçkan bılbıl Onun eli jırlanası jırları var Yazları var, jeyleri var Küzleri var, kuşları var Güngel bızların öğretir Nazları var Bir gümürge iki yazmış Sıyar elim Kara tünler uzar elim Ok balıklar olup gider Üze bilen Min sinsizde, seyizsizde Yaşay bilen Ok balıklar alıp gider Üze bilen Min sinsizde, seyizsizde Yaşay bilen Min sinsizde, seyizsizde Yaşay bilen Чираттагы жырчыбыз Айгел Миндиярова Сукыяр йылдызлыгы астында туган. Йылдыз-нәмәләргә ышана, берсен дә калдырмый укып бара. Бигрәк тә соннар, ягъни нумерология белән бик тә кызыксына. Бар яклап та уңган, булган кызыбызны җырлатыйк. Аның клибы сезнең экраннарда. Хәерле көн. Мин эш буенча килгән идем. Сәмсез, әйе, сезгә менә Рәхмәт. Миңа нәрсә әйткәннәрен Колагың ишетәме Көнләшү дигән яман шир Җаннарыңны үтәме Көнләшмә син, көнләшмә Ул саланы бер дәшмә Бер сүзең дә дөрес түгел Ул җитте, булды дәшмә Көнләшмә син, көнләшмә Ул саланы бер дәшмә Бер сүзең дә дөрес түгел Ул җитте, булды дәшмә Көнләшмә, көнләшмә Син мине көнләшмә Чын асылын аңламыйча Юк дилер бултырма Шушындый матур дөньяны Шикләр белән тутырма Көнләшмә син, көнләшмә Ул саланы бер дәшмә Бер сүзең дә дөрес түгел Ул җитте, булды дәшмә Көнләшмә син, көнләшмә Ул саланы бер дәшмә Бер сүзең дә дөрес түгел Ул җитте, булды дәшмә Дөрес булмаган ялганнар Барысы да уйдырма Мәхәббәтеңне сүндермә Үз үзеңнән туйдырма Көнләшмә син, көнләшмә Ул саланы бер дәшмә Бер сүзең дә дөрес түгел Ул җитте, булды дәшмә Көнләшмә син, көнләшмә Ул саланы бер дәшмә Бер сүзең дә дөрес түгел Ул җитте, булды дәшмә Бер сүзең дә дөрес түгел Ул җитте, булды дәшмә Ул җитте, булды дәшмә
Сіз иртерәк тавыш биргән сайын ул җырчы тизрәк югары баскычларны яулап алачак. Шуңа күрә нишлибез? tmtv.tatar сайтына кіріп, киләсе җырлы гаиләгә тавыш бирәбез. Экраннарда Гүзәл Уразова белән Илдар Хакимов. Единственный человек, которому можно доверять все свои секреты, это муж. Он никому не расскажет. Он ведь даже не слушал. Міне бүгін болса соңға қалмасаң ярамайды емесің, а? Неше мәртәбә язлар үтелгән, неше ялгышып күңел кителгән. Дәшәмен сиңа, дәшәм иргәле, күрешмәдек соң, нигә иртәрәк? Нигә белмәдем, җирдә син барым, булсаң иделә, гомерлек ярым. Туялмый сине, күреп күзләрем, бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем. Күпме гомерләр заяга үткән, кире кайтарып, булса икән. Ник яннарыма сыңарып килде, ник күренмәдең, син кайда идең? Нигә белмәдем, җирдә син барым, булсаң иделә, гомерлек ярым. Туялмый сине, күреп күзләрем, бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем. Нигә белмәдем, җирдә син барым, булсаң иделә, гомерлек ярым. Туялмый сине, күреп күзләрем, бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем. Нигә белмәдем, җирдә син барым, булсаң иделә, гомерлек ярым. Туялмый сине, күреп күзләрем, бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем. Туялмый сине, күреп күзләрем, бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем. Бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем. Киләсе җырлы гаилә дуэтын да сезгә тәкъдим итәбез. Алар Ләйсән Гимаева белән Булат Бәйрәмов. Ләйсән элегрәк йолдызнамәләргә ышанган булса, хәзер юк икән. Үзе кушкар йолдызлыгы астында тугач, күктә очып йөри торган кеше итеп санамый. Тиз кызып китсә дә, бик тиз суына ул. Әлеге гаиләнең TMTV Production командасы белән төшергән клипларын бергәләп карауга күчик.
үшін ұнытыра білгеніңе Үміт етмей артық сөзлер Мені ихлас сүйгеніңе Рахмат сиңа ұздағы йыллар Көзім болып күткеніңе Назарыңны миңа беріп Бик бақытлы еткеніңе Йөрәгеңә кірткеніңе Жанға яқын еткеніңе Көңіл белләре күткеніңе Рахмат, рахмат Йөрәгеңә кірткеніңе Жанға яқын еткеніңе Көңіл белләре күткеніңе Рахмат, рахмат Йөрәгеңә кірткеніңе Жанға яқын еткеніңе Көңіл белләре күткеніңе Рахмат, рахмат Йөрәгеңә кірткеніңе Жанға яқын еткеніңе Көңіл белләре күткеніңе Рахмат, рахмат Ялгышлардан безне саклый алганыңа Бернигә дә карамыйча минем белән калганыңа Рахмат сиңа юлларымда Авыр чакта очраганга Ышыклаган өчен җилдән Алып кайнар кочагыңа Йөрәгеңә керткәнеңә Жаңа якын иткәнеңә Күңел белләре көткәнеңә Рахмат, рахмат Йөрәгеңә керткәнеңә Жаңа якын иткәнеңә Күңел белләре көткәнеңә Рахмат, рахмат Йөрәгеңә керткәнеңә Йөрәгеңә керткәнеңә Жаңа якын иткәнеңә Күңел белләре көткәнеңә Рахмат, рахмат Йөрәгеңә керткәнеңә Жаңа якын иткәнеңә Күңел белләре көткәнеңә Рахмат, рахмат Йөрәгеңә керткәнеңә Жаңа якын иткәнеңә Күңел белләре көткәнеңә Рахмат, рахмат Йөрәгеңә керткәнеңә Жаңа якын иткәнеңә Күңел белләре көткәнеңә Рахмат, рахмат Топ клип хит парадын алга таба дәвам итәбез. Чираттагы җырчыны да каршы алыйк. Ул Раил Өметбаев. Раил йылдызләмәләрне күзәтеп тә бармый, ышанмый да. Ләкин йылдыз турында җыр башкара. Бергәләп тыңлыйбыз. Алтаңның иңсірілі йылдызын Я булмаса ушың ажыйып Бүләк ит миңа ай яктысын Нурларга төренеп төннәрдә Синең өчен үзем балкырмын Йылдыз бүләк итсәң әгәр дә Түшләремә алып кадармын Синең өчен үзем балкырмын Йылдыз бүләк итсәң әгәр дә Түшләремә алып кадармын Син чынлап та миңа вәгъдә ит Хыялларымны да акларга Йөрәгем
de mingä ömürgä. Hislerin sündürmi saklarga. Nurlarga türünüp tünlerde. Senin üçün özüm bakırman. Yıldız bule gitsen eğer de. Düşlerime alıp kadarman. Түгел көңіл тик азыға болғашы болсын хисінің зурысы зур бөлек сүйеу деп атала шул енді йылдызның нұрлысы нұрларға түрініп түнлерде сенің үшін өзім балқырмын йылдыз бөлек гитсең әгер де düşlerime alıp kadarman nurlarga türünüp tünlerde senin üçün özüm bakırman yıldız bule gitsen eğer de düşlerime alıp kadarman. Артистлар белән кызыклы рубрикалар, эксклюзив яңалыклар һәм яңа чыккан тапшырулар барысы да безнең социаль челтәрләрдә. Язылыгыз. Ой, йөрәгем, шул йөрәгемә сердце булмады. Зачем йөрәкне син минем акылдавал, ләкин кычакларга рөхсәтеңне син ни тавал. Синең бөюдән башымда минем суета, күңелем сиңа тарта. Йөрәгем сикерә, син төшсәң биргә, янымда син бисәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә, син төшсәң биргә, янымда син бисәң янымда, син кылансаң йөрәгем. Ой, кил син яныма, авызыңны папитим, йөрәгемне ачып, любовь морковь сиңа айтим. Синең белләрең, менә ичмасам аппарат, сине күрсәм мин бик рат. Йөрәгем сикерә, син төшсәң биргә, янымда син бисәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә, син төшсәң биргә, янымда син бисәң янымда, син кылансаң йөрәгем. Минем мыегым синең карашыңны урлый, сиңа иркәләнәм, песиккә мырлый. Синең яныңда онытыла хәтта хандрус, тагыз калиус, неврус, калирус, варикус, пантилус. Ой, йөрәгем сикерә, син төшсәң биргә, янымда син бисәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә, син төшсәң биргә, янымда син бисәң янымда, син кылансаң йөрәгем.
Бүгін мен бір түрлі, ертеге екінші дейбізді тұрында келесі резидентіміз Айгүл Мирхашимова. Бұл аңлашылада, чөнки ул игезәкләр йылдызлыгы астында туган. Йылдызнамәләрнең характеристикалары белән килешә, әмма юрауларга ышанмый. Радиодан яки телевизордан фаразлар ишетсә, тыңлап тора икән. Ярыйсың, шушы урында тукталыйк һәм Айгөлнең клибын карыйк. Yazlar көтәм ихлас күңелемнән, саф мәхәббәт килсен яңадан. Уйланамын, юксынамын сине, бер көнем юк искә алмаган. Өметсенми яз тамчысы кебек, йөрәгемә тамай юл яра. Ялгыз җаным синсез яши алмыйм, сагышларга син мине салма. Өметсенми яз тамчысы кебек, йөрәгемә тамай юл яра. Ялгыз җаным синсез яши алмыйм, сагышларга син мине салма. Ишет мине йөрәк тибешемне, өзмә җаным сызган бәгырене. Көтәм сине нурлы йөзләреңне, назга күмче йөрәк түременә. Өметсенми яз тамчысы кебек, йөрәгемә тамай юл яра. Ялгыз җаным синсез яши алмыйм, сагышларга син мине салма. Әллә инде күзләр җаннарымда, сары яфрак гомер юлымда. Наслы язлар көтә күңел кәем, уйларымда синең турыңда. Өметсенми яз тамчысы кебек, йөрәгемә тамай юл яра. Ялгыз җаным синсез яши алмыйм, сагышларга син мине салма. Өметсенми яз тамчысы кебек, йөрәгемә тамай юл яра. Ялгыз җаным синсез яши алмыйм, сагышларга син мине салма. Biz инде 13 шәп клип карадык. Хәзер җиңүчене билгеләр вакытта җитте. Тик башта барлык катнашучыларны искә төшереп чыгыйк. Кадерлем, кадерлем, иң кадерле күз нурым, йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым. Кадерлем, кадерлем, иң кадерле күз нурым, йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым. Мәхәббәтең үрмә гөлдәй йөрәгемә үрелә.
сен барым болсаң иделе ғұмірлік ярым той алмай сені көріп көзелерім бетерлік түгел әйдер сөзелерім Йөрәгеңә керткәнеңә Җанга якын иткәнеңә Күңелләре көткәнеңә Рәхмәт, рәхмәт Йөрәгеңә керткәнеңә Җанга якын иткәнеңә Күңелләре көткәнеңә Рәхмәт, рәхмәт Нурларга төренеп төннәрдә Синең өчен үзем балкырмын Йолдыз бүләк итсәң әгәр дә Түшләремне алып кадармын Йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә Янымда, син бийсәң янымда Син кылансаң йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә Янымда, син бийсәң янымда Син кылансаң йөрәгем Ümit sınımı tamşısı kırmır Yüreğime tama yol yara Yalğız canım sensiz yaşayalmayım Sağışlarga sen meni salma Келесі жыршы Айболат Гыражитдинов 20 яшына жетіп, бір генә тапқыр да йолдызнамәләрне укыганы булмаган. Ул моны вакытны бушка әрәм итү дип саный. Айболатның фикерен ишеттек, хәзер клибына күчәбез. Бергенсің сені миңа Ал нұрын таңдарының Жиғансың сені миңа Бар гүлің даланы Бергенсің қанатылар Талпыныр шағымда Балалық рахмәтім Жырымда шағыла Қадірләп өстірген Мен сенің жемешін Қойының гүл бақша Назы жыр сулашын Енді бой жетсем де Мен сеңа сабаймын Көңілің назылары Көзіңнен танаймын Енді бой жетсем де Мен сеңа сабаймын Көңілің назылары Көзіңнен танаймын Бұларға бәрі-бір Негіне берейім Бірден бір бөләгім Туғыры ерегім Ите қорқан әғет Риза бол шушыңа Өзіңе аталған Жырымны қошып ал Қадірләп өстірген Мен сенің жемешін Қойының гүл бақша Назы жыр сулашын Енді бой жетсем де Мен сеңа сабаймын Көңілің назыларын Көзіңнен танаймын Енді бой жетсем де Мен сеңа
sabıyman Көңілің назылары Көзіңнен танымын Бурышлы сиңа мин Әнкәйім алтыным Сиңа дип эзләдем Дөньяның асылын Ай белән кояшны Бирим дип уйладым Үрелеп алырга Җитмәде буйларым Кадерләп үстергән Мин синең җимешең Куяның гөле бакча Назлы җил сулашың Инде буй җитсәм дә Мин сиңа сабыймын Күңелең назлары Көзіңнән таныймын Инде буй җитсәм дә Мин сиңа сабыймын Күңелең назлары Көзіңнән таныймын Күңелең назлары Көзіңнән таныймын Бұл бірінші урын булды. Шуның белән иң кайнар хитлардан һәм иң шәп клиплардан торган топ клип тапшыруы азагына якынлашты. Сезнең белән мин Гөлүс Хәбиб Рахманов булдым. Киләсе атнада шушы вакытта, шушы урында күрешербез.